Bizde yumart халық көрдіңізме? Шуны алып тұрайын. Яри жай күні андайында яңғыр не йымшата, қыш күні қатқан ипini шығарып ташылар. Әйтесім келе күгәршінерге, алар бит ашый алмай. Тамағына да тұрады аларын. Сырым дегенім, сіз өзіңіз қатқан ипini ашайсыз мені? Жоқ. Шул қатқан ипini йымшатып, мына мен мәселен жай күні ол қатып қалам, мен алар жиям да, бигрәк мен қара ипи яратам. Жиям да қыш күні шынасын ебітем, я парда ебітем, я бұлай парда ебітем да йымшатып, анда қышларға ташлайым енді. Алар яраталар ашарға шыны. Бұл біткен екен. Мен мәктәп. Бигрәк бұл әшәк екен. Ирақтан ғына мотор бұл көріне екен. Мотор қызларыны түсірік. Бүгін яман яңғыр болды. Келгеніп шул мәшіттен видео ясарға. Беклі ол. Бір ұрамдағы ишік ашық, қисы. Мұнда да моторлық, мұнда да моторлық. Ничего себе. Көрдіңіз ме мұнда? Тұрышқанлар. Біздің йұртта. Бірінші подъезда. Бір кореянка тұрадыры. Шундай зур-зур шешеклер үстірадыры. Соңдан енді. Халық қызықсынмағанмы, халық яратмағанмы, бірәсе хөрмәтмәгән үшін ташлады оланы. Көрдіңіз ме нейде? Моторлық. Көрдіңіз ме? Шалды йұрты. Мұнда да шешек отырқанлар. Кеше ұшында негедір. Етем, YouTube бізден балаларын түсірге ярамаймы, нәрсәмі, әлі фотодыр, видео боладыр. Отыралар, жайгенлер, бір нәрсе, шында отыралар. Қызық шул, шына метем мәшітлерін түсіргенде шуларын түсіріп қойсам, неше көңілі болыр. Шикләндім әйтем, әйтерлер, балаларыны түсіріп, аналарыны Ирақтан яқын етіп түсірсең де ярар шында. Урша айтмышлы, оживляш кірі ішмасам. Міне ол тігім мәшет. Қазір қарайбыз жоқтыр әлі, құжасы яңадан. Міне ол. Жоқ, бекілі тағы. Телефонан да yazылған бір шалтыратып, анаға айтыры керек. Ашсын, көрсетсін, сөйлесін. 34, 69, 83. Міне. Шына шалтыратып айтыры керек. Яри көрсеттік бет енді мана. Қаршысындағы йұртыны көрсетмедім. Шашылай қайттым. Енді қайтам 8 метем. Өзбекстаннан шалтыраттарға тиіш троюрный бір. Інім бола, бір ярты елған менен кешіректім. 50 ел көрішмедік. Білесің, бала шақта мені Анас әбісі ана бек рұқшат болсын, бек яқшы әбейі, Сәрвер әбей. Мәрвер әбей, Сайразиева, алып кеткені. Бізге келді де ол ярты жай болды. Айттым, Сағдат деген шибергіне өзбек қызын алып келді шында малайлар. Орысша сөйлегенде айткені мені. Бәлки, Өзбекстан процветающий и отсталый регион России деп шында сөйлегені мені. Шол тағы Нәйлә деген, Зүбәйдә деген, енді бұл Хамид деген мәселен. Енді шо, неше ел бойына мен өлімтәді болмаған емалар мен. Мен университет бітірген шақта білмәдім, шытыға әтейім білен өлім барып қайтқан шонда Өзбекстанға. Мен аны білмәдім, білсәм мен бәлкі шонда кетірейім шонда. Ішқа да кірейім. Бәлкі Аллах тағала сақлағандыр мені шында. Өзбекстанда қалып не файдасы бар анда мені. Соңдан қашақ болырайым, яғни беженец. Қазақстанда да, мәселен, Уральскіда мен арқалыққа болдым практикада. Шынасын ұшады, екіне төлейлер етіп,
10 район танкыйтласаң сені искә алалар, соңдан ашуланалар. Енді Ақтөбеге бардым, яғни Актюбинск бардым шунда. Менә Оренбур, бүтән Рәсәйдә ул чакта. Әгәр дә син коммунист булмасаң, сине собственный корреспондент үз хәбәрче итмиләр өлкә газетеннән, ягъни областной газеттан. Қазақстанда юк ди. Синде тик алып кил ди, кагаз ди, менә сине кайда җибәрделәр университеттан ди. Шулар ни ди, ризалыгын ди, сине җибәрәләр. Ато бит суд аркылы аларны бит ништер бәйләнәләр аларга, нигә бер кая җибәргән кешене сез эшкә алгансыз дип. Шуңа мин Татарстанга килдем шул кагазны алырга. Мин башта шалтыраттым да, открепительный дидем. Минем теге езни аңламаган отказательный дип барган редакция, тегеләр белмәгән. Шунасын килдем шул кагаз артыннан, шунда калдым да. Менә инде ничә ел була эшләдем инде. Мен әйтәм, үзем татар илдән яхшы түгел, яхшырак юк. Сахалинда да булган, әйткән инде, калам дигәнем. Анда беләсезме, безнең бүлек мөдире, ягъни зав. Отделом Емельянов бик яхшы кеше, киткән баш мөхәррир, ягъни главный редактор бүлмәсенә. Шунда мин шул чакта Мәскәүдән радиодан Илгам Шакиров мәрхүмнең концертларын бергәннәр, Антурны сөйләгәннәр. Шуны тыңладым да, Татарстанга барам дидем дә, Татарстанга Чаллы шәһәренә шалтыраттым, әйтәм, татар газетенә. Алар ике телдә, рус телендә, мәсәлән, рус телендә тәрҗемә. Мин аны инде урыс телендәге исемен яздылар ди миңа, Светлый путь дигән. Чакырдылар. Мине журфакта җибәрәс килмиләр. Әллә кая Башкортстанга җибәрәс киләләр. Хатта нигә без ди, менә инде мактаган булалар инде. Яхшы журналист булгач сине җибәрәбез. Ике тапкыр инде конкурста откан имидер, нигә репортаж буенча факультетта. Шуңа бәлки басым ясап әйткәннәрме? Миңа әйттеләр. Менә Нижний Тагил. Анда безнең сокурсница эшкә керде, Чернявская. Әнисе миндә Хабаровскда вакытында Сахалиннан кайтканда ярдәм иткән, билет самолетка алып шунда. Ул вакытта әллә инде бер мебельный урча әйтмешли кибеткә шалтыратып, әллә инде исемен оныттым инде, шуны сорап, билет алып бир әле самолетка дип беләсез, ничек журналистлар эшлидер. Миңа билет алып бирделәр. Шуны әйтәсе килә. Шул кызы Чернявсканың, теге анасы зам главный редактор теге Тихоокеанской звезды ТОЗ дигән. Шул Чернявский шул урнашты нигә Нижний Тагилга. Шунасын инде ничә ел узды, 25 елдан соң очрашу булды университетта. Шуны берсе сөйләде, без барганик Нижний Тагилга, анда ди, они все зеленые там ди. Бигрәк яман инде, урча әйтмешли, выбросы вредные. Шул Челябинскны алыгыз мәсәлән, аны да төтен ди менә, тәрәзәне ачасың, саф һава дип. Өйдә саф һава, урамда әшәке ни. Күбесе шулай инде менә. Экология әшәке, экология бик әшәке хәзер. Шулай инде менә Чаллы шәһәрендә урнаштым да, әйтәм. Яхшы, Сахалинда ни файдасы, уйлап торам әйтәм. Әгәр дә мин анда миңа әйтте Емельянов зав. Отделом шул вакытта әйтә. Син материкта башта квартира ал да, шунасын кил ди, без ди менә ди шунда бар ди. Син ди соңдан ди сата алмыйсың аны монда ди. Кеше чөнки Сахалинга китеп бара. Элек 600 мең булган, хәзер 500 мең калган ни барысы Сахалинда. Шуңа күрә анда Сарачан дигән бер акыллы кеше торган, мин булган практикада булганда Федор Федорович Хрусталев, ул бик кешелекле түгел инде бит. Алай булмыйдыр ул. Ну, романтика инде, романтика. Хатта Чукоткага да әйтәм, әллә барыймы, ул вакытта теге әйттем, Иттерткәүне укыдым да. Миңа имеш юл булды инде. Мәсәлән, журфакта эленеп тора кагаз, Чукотка кирәк кеше дип, остров Лаврентий, полуостров Лаврентий районы газетка. Бездә бер ни әйтте миңа терапевт. Ул ди, юк ди, невропатолог, ул ди, ярамый ди. Сиңа ди, неврит ди, сиңа ди, суык бит анда. Бигрәк яхшы бармаганына, чөнки карап торам, Чукотка бәяләр кыйбат, бер карбыз ди 5000 тора, бер кәбестә ди 1,5 тора. Хезмәт хаклары шул ди, кайсы докторлар булып эшли ди, я нидә повар булып ди, кайдадыр. Алар ди 35 мең алалар. Акча түгел инде ул. Вакытыбыз битеп бара икән. Яри, тынычланам да, әзрәк соңдан дәвам иттермен, әгәр дә тагы фикерләр булса, тыңлыйсыз килсә, рәхим итегез.